Hazır soğuklarım vardı. Ben de gelmedim. Bunda ışır halim yok, uylar halim yok. Ben de ipi başında dep şunu oturam. Ben de tak. Otna sen kilo için bunda mene hazır. Menga barıp qaytıranga примерно әле производство югалтты. 60 тәңкә менга барып кайтырга кирәк хәзер. Әле мин 60 тәңкәлек әйбер түгел, 1 тәңкәлек әйбердә сатканым юк. Әле мин кайтыр өчен тагын 60 тәңкәмне кесәмнән чыгаруым кирәк. Син монда нәрсәләр сатасыз? İde нәрсә лишний шунрак чыгасың. Күрше әбиемә ташлаганчы, үзем белгәнчә дип, аның әйберләрен әйтәм. Җимеш хотя бы алып ашарга шул. Ona сатасызмы? Понимаете, как сказал кот Матроскин, для того, чтобы купить что-нибудь нужное, надо что-нибудь ненужное продать. Вот. Блошиный рынок – это достопримечательность любого города. Вы знаете, что в Берлине 8 блошиных рынков? Причем на два из них работают в субботу-воскресенье. Я на них постоянно езжу на эти блошиные рынки, когда дешевые билеты есть. Вот. И в Гамбурге, там, кроме понедельника, рынок работает. Вот. В Хельсинки 6 блошиных рынков. Я туда тоже дня на 4 приезжаю. Вот. Мен менә монда почти туып үскән. Монда элек крайний урамы. Монда слив иде Казанның бөтен элек бит тегендә ни иде? Туалетлар урамда. Ага. Вот. Шуңа күрә бу агачлар бик яхшы үсә. Монда урам ак камас дип әйтәләр инде. Теге тоже менә шушылай нишекелле баткаклык ие. Теге якта тоже анда хайваннар үстерәләр, кешеләр инде без уҗыклар белән тотылалар. Миңа абой сатарга кирәк. Шуның өчен миңа күршем әйтте, кара әле шунда. Әйтәм анда бит төкеле саталар иштегән. Монда инде хайчы базар ясаганнар. Ата килеп җитәбез. Монда безнең урын билгеле, просто монда машинада кирәк җәйсез. Соңрак калса машинада килеп булыр. Һәр кешенең үзенең урыны бармы? Юк, шунда да бөтен кеше менә монда мин без правы турында сашы тараш бөтен без бер-беребезне беләбез. Бар шундый кешеләрне көкрәйп биткәннәр бит инде балакаев. Бар чыгалар. Чыкмыйчы. Сәгем менә дабай күз алдыңа китер. Ул 13 мең пенсия белән яшәргә кирәк. Аның 7 сен 300 тәңкәсен түлә квартплатаңа. Шуннан калган 400 тәңкә белән шиклемен мен. Яшимен мен. Аны мен апельсин тауганып, иптәшем барында аның пенсиясы бар. Икебез бергә әвәлләнеп барадыр як менә. Аның үлгәненә хәзер скоро 1 ел була. Мин менә монда чыгар идем ба мин. Гомеремдә дә чыкмас идем. Мин укытучы булып эшләгән кеше. Мин менә сатып жүргән хатын түгел. Бүгенге көндә яшәргә кирәк. Хәзер Мөхәммәд абиның пенсиясы юк. Искән шушының хәтле халык, менә карагыз әле. Бүтүнсе улы кешеләр. Әйе. Әле бүтүнсе улы кешеләр. Потому что он бескән 7-8 мең алган пенсия кешеләр дә бар. Бу шуң квартплат килде. Ничек итеп кирәк балам? Хәт безнең элек авылда яшәгәндә ипибез булды. Сыерым алгач sütебез булды. Монда ипи дә юк, süt тә юк. Балаларның үз тормышлары, аларның үзләренә авыр хәзер бүгенге көндә. Мин синнән чык сорый алам, бирәм миңа дип. Когда син үзеңнеке юк әле. Кичкенә балаң бар. Әйтәләр инде, балалары ярдәм итсәң, балаларның үзләренә ярдәм кирәк хәзерге көндә. Эше дә юк бит. Эшлиләр. Улаган инде монда. Улаган самолетлар бар, вертолетлар бар. Үлтә балалар, әбишләр бар. Менә. Мин менә бу халыкны күрсәтәм телевизорда. Нинди галәмәттә яшиләр. Теге ату, җен байларны күрсәтәләр, самолетларны, вертолетларны, балалары шикелләрдә. Аларны күрсәтмә. Менә халыкны күрсәт. Менә идеаль яшәгән халык менә. Как тебе сказать? Шулай бит. Шын яшәүче менә халык. Я захожу как